20 гасырның тарихында иң мәшһүр хәзрәтләрнең берсе, хәтта иң мәшһүре, иң белемлесе, ул да Зәки хәзрәт Сафиуллин. Аны рәсми рәвештә Әхмәт Зәки хәзрәт дип әйтелә, әмма үзен инде Зәки хәзрәт мине әйтсәгез дип әйткән иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир-рахим, малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас-сиратал-мустәкыйм. Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләм ва алихи әхьяр. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бүген монда бер нәрсә, кайвакыт менә яшьләребез сөйләп җибәрә, тыңлап торасың, монда бер нәрсә булмаган, менә өченче ел Гарәбстаннан гына кайтканнар, аңарчы бер нәрсә булмаган, бушлык булган, вакуум булган. Вакуум булмады. Менә кыямәт көнендә адәм балалары кайберләре әйтер ди, акланып бетте бит инде ул, юкка чыкты, беркем тотмады дигәндә, Аллаһ Тәгалә сорау бирер ди, берәү дә калмаган иеме ди. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иң авыр вакытта да бетермәде безнең галимнәребезне дә, намаз укучыларыбызны да, ураза тотучыларыбызны да. Бөтен җирдә берәм-сәрәм булса да алар булдылар, шушы безгә үрнәк булып тордылар һәм менә шушыларны, шушы олы хезмәтләрен, бүген ул модада дигәндәй, кайбер вакытта шулай дип әйтсәң дә дөрес инде. Ә менә теге вакытта тоту аны ничек икәнен әзрәк чамалап була. Бүген дин тоту өчен менә кая барсаң, тәһарәт алырга урын бар, намаз укырга урын бар, хәләл ризык бар. Менә Казанда ничә ел яшибез инде, ничә урам бар, күпме шундый остановка тегесе бар. Әмма ләкин дин әһелләренә кагылышлы бер генә урамда дип әйтсәм, ялгышмам, берничә бардыр инде. Әмма ләкин аларда соңгы вакытта гына дөнья күргән дип әйтергә кирәк. Әмма ләкин дин әһелләренә менә бу алласызлык вакытында күсәкнең иң авыр башы дин әһелләренә эләкте. Шулай итеп, алар беренче дәрәҗәдә бүгенге көндә ихтирамга лаеклы шәхесләр. Бер вакыт нидә бер мәҗлескә бардык, никах мәҗлесенә. Табын җыелган, утырабыз, көтәбез яшьләрне. Монда почмакта простыня белән капланган нәрсә тора. Болай очып караса, анда ящик, ящик аракы тора. Моны күрде дә, капланып кулын тора, әйдә киттек. Хәзрәт, ничек кенә никах, халык җыелган бит инде. Киттек, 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 әйдә. Хәзрәт, кая барасыз, ди. Сез нәрсә мине, хайваннар, монда аракы эчәргә чакырдыгызмы? Юк, хәзрәт, бу сезгә түгел, без монда табында юк бит. Ә нишләмәкче буласыз монда? Сез киткәч эчәбез без аны. Ах, хайваннар, мин аны сезгә никах укыйм да, сез аннары соң аракы белән эчәрсезме? Юк, андый никах дөрес түгел, диеп, менә шундый каты рәвештә иде. Теге, менә беләсең ничек, менә бу конкрет бабай инде, субханалла, конкрет хәзрәт. Бик шаярта да белә иде, бик үткен дә иде, бик бөтен яктан килгән җитез. Аннары соң бер нәрсә бар. Хәзрәт, менә вот сез сөйлисез. Менә хәзрәт дигән шул анардан килде. Менә хәзрәт нәрсә аңлата соң хәзрәт дигән сүз? Хәзер әйт дигәнне аңлата. Хәзер әйт. Чөнки торырга кесәсенә тыгылмый иде сүз җавап өчен. Сорыйсың, шунда ук җавап кайтара иде. Любой тема.